Әгъузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Вассалату вассаламу аля расулиллаһи ва сахбиһи әҗмаин. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуху. Менә Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху әйтте, сезгә бәрәкәтле Рамазан ай килде. Аллаһ Тәгалә сезгә бу айда ураза тотарга кушты. Ураза тоту бу һәрбер мусульманга мәҗбүри булып санала. Әгәр дә ул авырту булмаса, әгәр дә сәфәрдә булмаса инде. Аллаһ Тәгалә әйтә, әгәр дә сез авыртсагыз ди, башка айларда тотып тотып бетерегез ди. Ягъни авырткан вакытында ураза тотылмый, тотарга да ярамый. Сәламәт килеш ураза тотабыз. Но сәламәт кешегә ул ураза тоту, әгәр дә ул балигатка иреште икән, балигатка ирешү инде ул 13-14 яшь тирәсе примерно килеп чыга. Шуннан соң ураза тотмаса, кеше гөнаһлы була инде. Бу айда күк ишекләре ачыла дигән. Җәһәннәм ишекләре ябыла. Иң азган шайтаннар багаулар белән бәйләп куела. Аллаһ Тәгаләнең бу айда бер кичәсе бар дигән. Ул мең айдан да хәерлерәк. Кем дә кем анда биреләчәк хәерле нәрсәдән махрум калса, ул чыннан да махрум калган кеше була. Бу хадисне Насаи җыентыгыннан алынган. Ягъни менә шушы хадистә ул Коръәндә дә килә. Кадер кичәсе бар дигән. Кадер кичәсе. Кадер кичәсе. Кадер кичә ул соңгы 10 төн. Рамазан айының менә. Ул башлана менә ахшам хәзер авыз ачабыз. Шуннан соң соңгы 10 төн башлана Рамазан аена инде. Менә өчтән бер өлеше генә калды безнең хәзер ураза тотарга. И монда финиш хәзер. Теге бер кардәш әйтмешли менә мәчеткә килде дә әйтә инде, что-то без әзәйдек әле ди. Мәйтәм финишка кеше бит әз кеше килә. Башта кеше күп йөри, аннары финишка кеше әзәеп бара. Кемдер, мәсәлән, монда теге килә, аннары килми башлый, теге кеше сүзеннән куркып инде. Менә кеше сүзе бик кешегә тәэсир итә икән ул. Без кеше сүзенә карамаска кирәк, Аллаһның сүзенә кара кирәк. Без эшлибез Аллаһ ризалыгы өчен, кеше ризалыгы өчен түгел. Кеше ул беркайчан да риза булмый. Арасында риза булучылар да бар, риза булмаучылар да бар. Кешенең ризалыгын эзләсәң, син беркайчан да кешенең ризалыгын таба алмаячаксың. Безгә кирәк Аллаһның ризалыгын эзләргә. Шуның өчен кеше бәхетсез ның бер булып санала, то есть бер бер кисәге ул кеше сүзенә карап йөри. Кеше сүзеннән курка. И бу аны бер рамкага кертә, и мәчеткә килергә дә курка, кеше минем турында нәрсә уйлар дип. Кеше уйланары минем турында хәзер ашар, ашар өчен генә йөри дип уйлар дип. Бу уйны баштан алып атарга кирәк вообще. Шушы уй белән сез ерак китә алмыйсыз. Особенно дин буенча инде. Кеше турында мин турында нәрсә әйтә, нәрсә турында әйтмим ул. Ул бәхетсезлек китерә торган бер әйбер ул. Шуның өчен кеше сүзенә карамагыз. И менә бу Кадер кичәсе соңгы 10 төн башланды хәзер, иншалла башланачак. Монда Кадер кичәсе бар. И ул Кадер кичәсе Коръәндә Аллаһ Тәгалә әйтә, мең айдан да хәерлерәк ди, мең ай. И шушы кайсы кичә була микән? Беләсезме сез аны? 90-да. А? 90-да, ие. Кайсы көнне без аны белмибез, бездән яшерелгән. Ул килә соңгы 10 төн дип. Хадистә килә. Андары 90-да да дип килә. Ток. 90-нар дип килә. Ну, не, ну, монда кирәк соңгы 10 төн ны каты тырышырга гыйбадәттә. Без инде дөнья буенча былай да э, нәрсәле 11 ай Аллаһ Тәгалә безгә дөнья белән шөгыльләнергә бирде инде, пожалуйста. Монда хоть бер ай, и тем более бер 10 10 көн генә булса да, э, әзрәк булса да гыйбадәтне ныгытырга тырышырга кирәк. Особенно төнне. Теге яңа елда гыйбадәтне арттыралар бит әле теге Дед Морозка. Теге сәгать 12-не көтәләр, шампанский белән инде э, йокламыйча булдыралар бит әле. Ә нишләп соң без менә бу мәсәлән, соңгы 10 төндә әзрәк булса да гыйбадәтне арттырып булдыра алмыйбыз? Ә кайчан төн башлана, беләсезме? Төн кайчан башлана? Төн башлана ахшамнан соң. Ахшам. И башлана э, бара теге тон атканчы хәтле. Ул сахар тәмам дип атала. Сахар тәмам дип язылган. Сахар тәмам монда язылган бит дигән, без шуңа карап бит инде теге сахар тәмамлыйбыз. Монда уже все, дальше сахарны ашасан, уже синең уразаң дөрес булмый, бозыла. Моңа хәтле ашап бетерергә кирәк. И менә моның вакыты ахшам кояш батты, сахар тәмам хәтле, менә шул промежутокта шушы кадер кичәне эзләргә кирәк. Без монда ястүне укыйбыз, ягъни ахшамны укыйбыз. Ахшам белән ястү арасында догалар кыла алабыз, тәсбихлар кыла алабыз. Инде арасында намаз да укып була, анда нәфил намазлар укысаң да була. Ястү намазы укыйбыз, ястүдән соң нәрсә укыйбыз? Э, сөннәт таравих укыйбыз. Но андары әле андары тагын бар әле вакыт безнең. Тырышырга кирәк шул вакытта күбрәк гыйбадәт кылып калырга инде. Мәсәлән, таравихтан өйгә кайтабыз икән, өйдә мөмкинчелек бар, бит инде без анда намаз укырга. Ике рәкәгать булсамы, дүрт рәкәгать булсамы укып алыйк. Можно күбрәк укырга, мәсәлән. Күпме кемнең көче позволять итә инде. Андары Андары йокы алдыннан да була, андары сәхәргә хәтле итсәң дә була. Менә сәхәргә торабыз бит, бер ярты сәгать алдан торсак, анда как раз ике рәкәгать, дүрт рәкәгать, без алты рәкәгать, сигез рәкәгать укысаң да була, пожалуйста, намаз укый аласың. Андары сәхәр ашый аласың инде. Можно вообще төне буе йокламаска, төне буе намаз укып торырга. Булдыра алсагыз инде. Или можно теге әзерәк таравих укыдың, ял иттең бер-ике сәгать, намаз укып аласың. Әзерәк ял иттең, тагын намаз укып аласың инде. Ә нәрсә була соң, әгәр дә без шушы төнгә эләксәк? Ул ток көннәр дип атала, 21-е булырга мөмкин, 23-е булырга мөмкин, 25-е булырга мөмкин, 27-се яисә 29-ы. Ток дигәндә, это не означает, что җигермесен дә калдырабыз, 22-сен дә. Анда да может эләгергә. Без аны белмибез. Но усиленно бигрәк тә күбрәк кирәк шушы көннәрдә дип килә инде. Аннары 27 турында да сүз бара монда. Әгәр дә кеше э, Рамазан ай буе бер нәрсә эшләмичә, только 27 көнсен генә эзләсә, ул может вообще бөтен нәрсәдән махрум калыр. 27-се хадис килә, имеется в виду 27-сен тагын да күбрәк арттырыгыз дигән сүз. Гыйбадәтне инде. Менә спортсменнар бар бит әле теге старттан башлана бит инде теге э, чаңгы шуалар или жүгерәләр, мәсәлән, индеме. И финиш алдыннан көчен как бы второе дыхание ачылган кебек тагын да катырак китә башлыйлар. Безгә дә кирәк артка чигенмичә теге финишка күбрәк көчне бирергә. Ә нинди гыйбадәт кылырга була? Гыйбадәтнең иң зур саваплы булып санала намаз. Иң зур. Аннары намаз укырга, мәсәлән, кемдер утырып э, басып укый, кемдер утырып укый. Басып укый, но сәламәт кеше. Кем инде э, басып укый алмый, ул утырып укый. Кем утырып укый алмый, ул ятып укый. Теге имеется в виду, теге сәламәтлек буенча карап инде. Но сәламәт кеше дә утырып укый ала. Нәфил намазын. То есть фарыз намазын түгел. Фарыз намазын сәламәт кешегә басып укырга кирәк. Ул дөрес булмый сәламәт кешегә. Но сәламәт кешегә нәфил намазларны утырып укырга ярый. Сөннәт намазын утырып укырга ярый. Аннары э, таравих намазын утырып укырга ярый. Но сез утырып укымагыз инде. Мин болай әйтәм. Но аның савабы ике мәртәбә кимрәк сәламәт кешегә. Утырып укыган өчен инде. Ике мәртәбә кимрәк була. Аннары намаздан тыш тагын нәрсә эшләргә була? Коръән укырга була. Коръән укыган саен бер хәрефкә 10 савап языла. Но Рамазан аенда 70 мәртәбә арта дип хәдисләр бар. Бәлки 70 мәртәбә дә артырга мөмкин савабы. Ягъни 10 савап булса бер хәрефкә, 70-не арттырсаң 700 Савап килеп чыга бер хәрефкә Рамазан айда инде. Аллаһ Тәгалә аны әлбәттә кабул итсә иншаллаһ. Но Коръәнне кем авырдан укый, аның савабы икеләтә савабы була дип килә. Даже 1400 савап бер хәрефкә дә алырга мөмкин, кем авырдан укый Коръәнне инде. Аннары зикерләр әйтергә була, тасбихлар әйтергә була менә соңгы 10 көндә. Ну, Рамазан ае вообще ул күбрәк зикерләрне, тасбихларны арттыра кирәк. Нәрсә ул зикер, нәрсә ул тасбих? Бу Аллаһ Тәгаләне искә төшерү. Субханаллахи дип әйтә, субханаллахи, субханаллахи бу тасбих дип атала. Без Аллаһ Тәгаләне кимчелекләрдән паклыйбыз. Әлхәмдүлилләһ, без Аллаһ Тәгаләне мактыйбыз. Әлхәмдүлилләһ дип күп итеп әйтсәң була. Астагфирулла дип әйтсәң, күп итеп әйтсәң була. Астагфирулла, астагфирулла. Аның өчен хәр әйткән саен савап була. Дару субханаллахи ва бихамдихи субханаллахи азим дигән сүз әйткән тасбих бар шундый зикр. Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху хәдисендә килә, телдә җиңел ди, үлчәүдә авыр булачак ди, но Аллаһ аны ярата ди. Ул ике җөмлә ди, Субханаллахи ва бихамдихи, Субханаллахи азим дип әйтегез ди. Субханаллахи ва бихамдихи дигән сүз Аллаһ Тәгалә бөек, Аллаһ Тәгалә бөтен кимчелекләрдән пак. Субханаллахи азим, Аллаһ Тәгалә бөек, Аллаһ Тәгалә ва бихамдихи без Аллаһ Тәгаләне шуннан мактыйбыз инде, иншаллаһ. Аннары зикер тасбихлардан тыш тагын нәрсә эшләп була? Можно садака бирергә, җибәрергә була. Кайбер теге хәзрәтләр анда язалар, теге ватсаплардан җибәрәләр. Мәсәлән, 100 сум җибәрәсең, Кадер кичәсенә эләксә, мәсәлән, син 1000 ай 100 сум җибәргән кебек садака языла. Анда эләксәң инде, мәсәлән, төн бит инде, мәсәлән, ничә анда? 10 10 төн дип әйтәбез инде. Төн саен, мәсәлән, 50 сум җибәрәсеңме, 100 сум җибәрәсеңме? И син шушы төнгә эләксәң, иншалла, Аллаһ Тәгалә бәлки сиңа язар, как будто син 1000 ай буе 100 сум садаканы җибәрдең. Менә миңа бүген сорау биргәннәр, бүлдем инде мин сезне. Әйе. Менә бу фытыр сәдакасын зәгыйфь инвалид балаларның чотына җибәрсәм буламы? Именно фытыр сәдакасын. Була. Була, иншалла. Мин әйтәм, ә ул Фитр сәдака буенча әле аерым дәрес булыр без, иншалла. Ниме? Ә ул зәкят фондына кереп китмәсме ул менә? Ул зәкят булып бармыймы? Именно фытыр сәдакасы. Фитыр аерым зәкят булсын ала инде ул. Менә шул шул. Да, аны аерым кирәк бирергә. Белмим, аны сорагыз, более теге белгән хәзрәтләрдән инде. Мин Алсуны эләктерә алмадым бүген Алсу белән сөйләшергә, менә двоюродный. Ну, анда Казанда бар бит инде белгән хәзрәтләр сорасыннар. Әйттем инде мәчеткә кереп сора, сора әле үзең дип. Апай сора. Ул мәсьәлә буенча мин тоже гыйлемем җитеп бетми, теге әзрәк инде. Күпме беләм, шул хәтле әйтәм. Мин фытырны җибәрәм ди, инвалид балаларга. Ә мәйтәм ул синең зәкят фондына китсә бит ул зәкят. Зәкят. Анда фитр дип язсын алайса. Теге җибәргәндә анда язып була бит. Ну әйттем мин аңа, любой мәчеткә кереп сора, мин дә сорармын диде. Так. Менә 1000 ай. 1000 ай ул була 83 ел 4 ай дип санаган идем аны. 4 ай. Кешенең гомере. Менә безнең монда әле кем шулай яшәде, вроде Гәрәй абый дип беләм мин 80 шул тирә яшәде бугай. 83 елмы, 84 ме? Кешенең бер гомере. И бер төндә шул хәтле савап эшләп була. Бер төндә. Аллаһ Тәгалә элекке кешеләрне, мәсәлән, безгә хәтле халык, который яшәде, алар меңәр ел яшәгәннәр, 500 ел яшәгәннәр, элек озак яшәгәннәр. Адәм 1000 ел яшәде. Нух пәйгамбәр Коръәндә килә 950 ел дингә өндәде дип. И Аллаһ Тәгалә безнең өммәткә 60 белән 70 арасы гына бирде гомер, средний возраст инде. 70-нең тыягында кеше әз чыгар диде, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи әйтте. Шуның өчен Аллаһ Тәгалә безгә күп итеп савап эшләп булмый бит инде шушы гомердә. Ә чтобы күбрәк савап эшләп булсын өчен шушы Кадер кичәсен бирде. И шушы көн Кадер кичәсенә эләгә икән, без элекке яшәгән кешеләрне савабы белән куып җитә алабыз, иншаллаһ. Алар белән тиң була алабыз. Ни шуның өчен менә шушы соңгы көннәрдә, менә Рамазан аеның күбрәк тырышырга кирәк гыйбадәттә. И монда тагын бер гыйбадәт бар, ул иктикаф дип атала. Бу инде күбрәк анда хатын-кызлар да булдыра ала инде, булдыра алганча, но ир-атлар күбрәк монда касаться итә инде. Мәчеттә яшәү соңгы 10 көн. Мәчеттән чыкмыйча полностью мәчеттә яшәү инде. Ул иктикаф дип атала. Кәбе кеше 10 көн монах була инде, безнең телдә әйтмешли инде. Ул монах түгел, ул просто теге полностью гыйбадәткә бирелә үзен инде. 10 10 көн буе. Көне буе намазлар укый анда, тасбихлар ата, зикерләр әйтә, Коръән укый, дәресләр бирәме, аламы, менә шулай инде. Кайбер галимнар аны рөхсәт итәләр берничә көнгә дә ниятләргә, кайбер берничә сәгатькә дә ниятләсәң була. То есть мәчеткә керәбез, ният кылабыз игътикафта дип, бер-ике сәгатькә. Бәлки, иншалла, Аллаһ Тәгалә безгә игътикаф булып язылыр, иншалла. Менә шулай итеп. Менә ул менә Исмаилдә андый теге андый теге нәрсә гадәтләнгән. Исмаил авылында инде. Зур шәһәрләрдә бар шундый мәчеткә килеп, мәчеткә прямо матраслар алып килеп, анда шулай матрасларда йоклыйлар, гыйбадәт кылалар, менә шулай итеп, шунда ашыйлар инде. Но анда бер шарт бар, мәчеттән гозерсез чыксан, ул вакытта игътикаф бозыла инде. Менә бу игътикаф дип атала. Но без игътикафта кем булдыра алмый инде, может, өйдә дә намазлар укырга. Менә духа намазы бар, кояш чыккач. Но бигрәк тә бик мөһим фарыз намазларга игътибар бирергә. Беренче. Син күпме генә нафил намазларны укыма, нафил инде ул дополнительный теге намазлар. Бер фарыз намазга тиң була алмый. Менә без бит инде биш вакыт намаз бар. Безнең вакыт әле бармы? Беренчесе фарыз намазлар турында уйларга кирәк, конечно, фарыз. Фарыз ул күп түгел анда. Мәсәлән, иртәнге намазда иртәнге ике рәкәгать, анда өйлә намазы дүрт рәкәгать, икендедә дүрт, ахшамда өч рәкәгать, ястүдә дүрт рәкәгать инде. Бер рәкәгать бер минут, мәсәлән, алса, күп вакыт китми. 17 минут китә. Плюс тәһарәт алсаң анда 7 минут дип әйтсәк, 24 минут кенә китә безнең ярты сәгать көненә. Аллаһ Тәгалә безгә 24 сәгать эчендә ярты сәгать кенә сорый Аллаһка гына гыйбадәт кылу, иң минимум инде. Иң беренче шуларны безгә игътибарга алырга кирәк. Чөнки иң күп саваплы ул фарыз. Иң күп саваплы. Син мең ашны үткәсән дә бер фарыз намазга тиң булмый савап белән беркайчан да. Потому что бу фарыз иң күп савабы фарызга куелган. Аннары килә сөннәт рәттән инде, аннары килә нәфил намазлар инде. Аннары зикр, тасбихлар әйтсәң була, Коръән укысаң була дополнительно. И тоже игътибар бирергә кирәк кешеләр белән яхшы мөгамәлә кылуда менә монда Рамазан айда инде, бигрәк тә. Теге сакланырга кирәк кешене рәнҗетүдән. Бигрәк тә безнең семьяда бар кешеләр. Менә бер хәзрәт вагазда сөйли. Мәсәлән, без кунакка чакырабыз ди кешеләрне. Кунакка әзерләнәбез бит инде, бәлеш тә пешерәбез. Мәсәлән, ну аш дип әйтәбез инде, әйме? Тырышабыз, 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 и тырышканда теге ачулар да чыгып китә. Мәсәлән, хатын-кызлар бәлки җитешми дә анда теге бәлеш тә маш җитешеп бетмидер, тегенә уже кунаклар киләләр, уже вакыт килеп җитә. И бер семья эчендә талаша башлыйбыз инде. И монда теге кунаклар киләләр, әссәламу алейкум, әссәламу алейкум, сразу теге елмая башлыйбыз. Кунакларга без яхшы мөгамәлә күрсәтәбез ди, ә үзебезнең семьяга начар мөгамәлә күрсәтәбез ди. Ә Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху әйтте, иң хәерлегез ди сезнең ди, кем үзенең семьясына ди яхшы мөгамәлә күрсәтә ди. Кешенең әхлагын белеп була, кайдан үзенең семьяга нинди мөгамәлә күрсәтә ул. Ягъни башка кешегә ул мәсәлән елмаярга может, яхшы мөгамәлә кылырга может, чөнки ул аның белән бергә яшәми бит инде. Анда сынаулар килми аңар. Ә монда бергә яшәгәндә сынаулар килә. И син сыналасың монда. Ир белән хатын сынала монда. И шул Рамазан аенда бигрәк тә үзебезнең ачуны тотып калырга кирәк. Менә Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху хәдисендә килә, көчле кеше шул түгел ди, кем бер-берсен җиңә ала ди көрәштә ди. Ә көчле кеше ди шул ди, кем үзенең теге ачуын тотып кала ала ачу чыккан вакытында ди. Ул иң авыр. Менә кызган саен кыз, кыз, кызып барасың. Теге кеше кызып бара, син кызып барасың. И менә монда тукта белергә, туктый белергә кирәк инде. Ә туктый белергә кирәк ничек? Мәсәлән, борылып чыгара кирәк йорттан. Әгәр дә борылып чыкмасан, синең талашып, талашып, может, анда кызырга, кызырга күбрәк инде. Әгәр, әгәр дә чыгып китсән, мәсәлән, әзерәк анда освежиться итсән, свежий воздухта, анда үзенең теге методлары бар, ничек теге үзенең э, гневны басарга. Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаху хәдисләрендә килә, беренче, синең ачу чыкты икән, син басып торасың икән, менә утыр дигән ул вакытында. Чөнки басып торган кешенең зыяны күбрәк килә. Ул может боксер кебек теге битенә дә сугып җибәрергә берне инде. Ә утыргач, утырган килеш ул уже суга алмый. Уже тегендә барасы бар бит анда инде. Ә утырып бетми икән дие, син яп дип әйтә инде. Әзрәк тынычлан шулай итеп. Шулай да бетми икән инде, бар тәһарәт ал. Шулай да бетми икән инде, бар душта коенып чык, гусел алып инде. Шулай да бетми икән, ике рәкәт нафил намазы укы, укып ал. И шулай итеп, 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 сине вакытын үтә, вакыт үткән саен кеше суына. Кешенең суынырга кирәк вакыт какой-то. И хадисләрдә килә кешенең теге дүрт э, дүрт төрле кеше бар. Психология буенча. Мин аны сезгә сөйләгән идем. Мәсәлән, тиз кыза. Индеме? Ярай, озак. Озак. Шулаймы? Мин татарча яза алмыйм. Озак, озак. О хәрефе, о. О белән. Озак. Сүнә. И, мин өйрәтер шулай. Беренчесе, икенчесе, тиз кыза. Тиз кыза, озак, э, а, тиз. Тиз суына, су, су, э. Чигештәсен шулай яз. Ярар. Мин русча язам. Давай. Аннары э, өченчесе озак. Озак. Кыза. Озак кыза. Тиз. Суынмый да вообще. Тиз. Суына. И дүртенчесе калды әле. Мәсәлән, монда килә. Озак. Кыза. Озак, озак. Суына. Самый яманы кайсысы килеп чыкты моны? Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаху әйтте. Э, беренчесе самый яманы. Тиз кыза, озак суына. Да, самый яманы шул. А самый яхшысы? Кыза, тиз суына. Озак кыза, а вот озак кыза, тиз суына. Самый яхшысы шул. Менә, менә шундый булырга кирәк. То есть түзә, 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 түзә. Бераз аннары әйтеп куя, и тиз сүнә шунда. Кызмый суынмый торганы. Кызмый суынмый торганы юк. Аны не встречал еще, белмим. Ансы памятник була. Анысы робот буладыр инде ул. Ха? Вакыт җитте. Яра субханaka ва бихамдика ашһаду ан ла илаһа илля анта астагфирука ва атубу илейк. Яра Аллаһның рәхмәте яусын. Кырык куй инде. Карашам кешеләргә.